Qozonda sirім газы белән агулануның соңгы очрагы 9 январда булды. Дементьев урамындагы йортта. Ике кечкенә кыз бала хастаханәгә эләгә. Әтиләре дә агулана. Ел башыннан шундый очраклар бер артлы кабатлана торды. Яңа ел алдыннан хастаханәгә Дәрвишләр бистәсендә яшәүче 2 олы кеше һәм 4 яшьлек бала эләккән. Бу йортта соңгы ярты елда вентиляцияне 4 тапкыр тикшергәннәр. Тик зыян күргән гаиләгә керә алмыйлар. Декабрь башында Короленко урамында яшәүче 73 һәм 76 яшьлек ирле хатынлы парның гомере өзелә. Ел башында республикада сирим газы белән агулануның 6 очрагы теркәлгән. 2 кеше үлә, 11 зыян күрә. Бу күп очракта йорт хуҗаларының газ җиһазлары белән дөрес кулланмаудан килеп чыга дип белгечләр. Узган елда гына да республикада 50ләп очрак теркәлгән. Иссез-төссез дошман 16 кешенең гомерен өзә. Күбесе 5 катлы хрущевкада яшәүчеләр. Казань Горгаз, техническое обслуживание. Здравствуйте, можно пройти? Горгаз хезмәткәрләре газ җиһазларын елга бер тикшерә. Төзексезлекләр күзәтелмәсә дә, йорт хуҗалары һәрвакыт уяу булырга тиеш диләр. Һава алмашынсын өчен помещениедә тәрәзәләр ачык булырга тиеш, форточкалы тәрәзә. Обязательно тикшерергә кирәк тягына. Иң җиңел способ шырпы белән. Ялкын кирергә тиеш таба. Әйбәт тартып эшли. Һава йөрү каналын кагаз куеп тикшереп карарга кирәк. Ул ябышып калырга тиеш. Күп фатирларда газ плитәсе өстенә өстәмә җилләтү җиһазлары урнаштыралар. Ул еш кына һава йөрү каналына тоташтырыла. Бу зур хата дип белгечләр. Чөнки су җылыту колонкасын, газ плитәсен һәм өстәмә җилләтү җиһазын бергә эшләткәндә һава төтен чыгу юлына бара. Тик ул суырып өлгерми, тарту көче аз. Нәтиҗәдә янган газ бүлмәгә чыга. Халык тырыша куергаларны вентиляционный каналга, алай куясы ярамый. Алар айрым эшләргә тиеш. Хәзерге заманда чыгара торган фильтрлар, алар барысы да фильтр аша эшлиләр. Воздухны чистарталар, угольный фильтр куялар. Еш кына кешеләр матурлык өчен вентиляция каналын үй җиһазлары белән каплый. Бу да зур хата. Вентиляционный канал гел ачык булырга тиеш, күренеп торырга тиеш. То же самое газовый трубалар ачык булырга тиеш. Кранга свободный доступ кирәк. Любой вакытта, чтобы жабы булсын краннарны. Юыну бүлмәсендә дә вентиляция каналларына өстәмә җилләтү җиһазлары урнаштырырга ярамый. Бу һава керү системасын үзгәртә. Әгәр колонкалар сафтан чыккан икән, аны үз белдегең белән алыштыру тыела. Кышкы чорда агулану очрагы күбрәк. Шуңа морҗа һәм вентиляция каналларын төренә карап елга 1 яки 4 тапкыр тикшерергә тиешләр. Газ җиһазларын елга 1. Шулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.